Sizge nasip bulgan bәхет, şatlıq, quvанышлар мәңге үтмәсен. Sizni qoynar сәламлим, hürmetli tamaşaçılar. Almağaçım Şeşek ata mayның 15-lərində deyip jırlap jiberəsi idi də bit. Tik 15-ci mayda ötüp gitti. Almağaçlar da şeşeklendi. Hazır zarıqıb jeyinigine kütəsi qaldı. Bu iskitkiş matur yıl fasılın tüzümsizlik bilen kütken kişi ol min İlmir Yamalov hem bu layıqlı hit tapşırığı. Bugünkü çıkarılışta may ayı qatnaşışlarımız bilen tanıştırığımızı devam ettiremiz. Şulay qonaqlar bilen kızıqlı әңгәмәләр, Tatar show biznesinde bulgan yanağına mişten çıkkan yangalıklar VK-ga күзәтү сәхифәсендә булачак. Вакытны сузмыйча тизрәк башларга тәкъдим итәм. Ямле төркеме һәр вакыт иҗади үсештә. Узакламый таң җыры дип исемләнгән җырга клип төшерәбез, дип хәбәр итә кызлар. Түземсезлек белән премьераны көтәбез, әлегә аларның әтиемә дигән җыры тапшыруын дәвам итә. Dünya katlalı Darmış yollarından atlaganda Birek etinin köşülü kula Etiyetin kaderler kışım Sineye gebek yuşir Şeşlerine şalar pöşkende de Yaşlık derdi balkı yüzünde Merhametli dıynak bulup sina Başarga tarışan üzümde Barışılmasın barda yaxşı bular Senin aşan aşına oklarına Akıllı sözü bulgan Kengeçlerin yürek türlerinde saklarına Kaderler
Кунагыбыз белән танышыр вакыт килеп җитте. Альберт Валиуллин. Сәлам. Сәлам Илмир. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Ничек хәлләр? Ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Эшләп йөрибез, җырлап йөрибез, яңа җырлар тудырып йөрибез. Без барыбыз да беләбез, кешенең өмет хыяллары, иң матур мизгелләре ул мәктәп чоры белән бәйле. Синең безнең хит-парадта катнаша, араларга ятлар кермәс җыры. Клипта әлеге без санап үткән хис-тойгылар барысы да чагыла, идеясы каян барлыкка килде? Дустым, студент чагында бергә укып йөрдек, Марсель Махмутов. Төп режиссеры да, сценарист да, башыннан азагына хәтлек эшләп чыгарган җегет. Әйтергә кирәк, клип бик матур, миңа калса тамашачылар үзләре инаныр. Белгәнебезчә, клипта Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин белән Татарстанның атказанган артисты Әлфия Якупова катнаша. Беренче сорау бирәсе килә, ничек ризалаттың һәм әлеге артистлар белән эшләү җиңел идеме, ничегрәк иде? Илдар абый белән Әлфия апа Якупова клипта катнашуыма мин аны соңгы вакытта гына белдем. Икенче көн съемкаларга килгәчтен шунда гына белдем. И гаҗәйбем инде зур шәхесләр катнашу. Андый зур шәхесләр катнашу ул үзе бер бәхет. Ә үзең менә алардан нинди тәҗрибә алдың? Андый киңәшләр бик булмады. Тик сокланып кына карап утырдык инде. Читтән Илдар абыйның, Әлфия апаның тандемнарын бергә шул аларның кадрга төшә торган клипның сюжетларында читтән генә авызларыбызны ачып карап утырдык инде. Профессионаллар эшләгәндә дип әйтик әйдә. Сездә. Ниндидер эшне башкарган вакытта һәрвакыт кызык вакыйгалар була битме? Менә үзеңә берәндәй ят булган, үзең хәтерләгән кызыклырак ситуацияларны сөйләп үт әле. Ир кеше буларак битне буяу, таналкалар, хатын-кызлар көн саен башкара торган эшне үзләренең үз өстендә эшләп, матурлатып үзен. Миңа инде ир кешегә хас булмаган әйбер, шуңа күрә гримерлар миңа битне матурлатканда ни өчен ул кирәк? Камера софитлар яктысында маңгайлар безнең ялтырый инде. Шуңа күрә шул әйбер ул необходимость дип әйтик инде булды. Шуңа күрә буяганда бераз үземне Шитенрәк хис иттем. Җәйгә һәм гомумән киләчәккә нинди хыяллар? Җәйгә инде Алла бер салат ләсә тиздән кабат дустым Марсель белән 2 клип төшерергә җыенабыз. Эш җырларының икесен инде калдырып, я берсе более динамичный дип әйтик инде җыр булачак. Икенчесе инде лирика. Бу урында Альберт, сиңа тамашачылар исемнән зур рәхмәтләрне җиткерик әле. Рәхмәт безнең студиягә килгән өчен, матур клипларың белән безнең белән бүлешкән өчен, хыялларыңны сөйләгән өчен. Үзеңнең тамашачыга әйтер сүзең бармы? Илмир, сиңа рәхмәт бик зур сорауларың өчен. Тамашачыларга инде әлбәттә рәхмәтләремне белдерәсем килә. Мине җылы итеп кабул иткән өчен инде, җырларымны тыңлаган өчен, Алла бер салат ләсә, киләсе җырларым да сезне шатландырыр, сөендерер дигән уйда калам. Мәйдан каналына аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Мине чак. Альберт, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Мәйдан каналы сине һәрвакыт күрергә шат. Яңа клипларың белән көтеп калабыз. Ә бүгенгә тамашачылар белән араларга ятлар кермәс җырына күчәбез. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт.
yerdim. Üzülerde ışkınlar kalmagan, kayşandır dürülegen uşakının yalkını sürelip yugalgan. Gümürler bitsinesiz ütilgen, durmuşlar jaylanıgan bir küpeten. İndi min yüreğim türinem, yatlarını hiç kirtemem, yok kirtemem. Yalgışıp adaşkan canlarını yazmışlar igizlep parlagan. Bir ömür düzülgen bəxtinin şeklerin üzerge yol koymam. Ömürler bitsinesiz ütilgen, durmuşlar jaylanıgan bir küpeten. İndi min yüreğim türinem, yatlarını hiç kirtemem, yok kirtemem. Bitsinesiz ütilgen, durmuşlar jaylanıgan bir küpeten. İndi min yüreğim türinem, yatlarını hiç kirtemem, yok kirtemem. İndi min yüreğim türinem, yatlarını hiç kirtemem, yok kirtemem. Yatlarını hiç kirtemem. Әміне май айы ise үзенең алмагач чәчәкләреннән тыш соңгы кыңгыраулары белән һәммәбезгә таныш. Арслан башкаруындагы соңгы звонок җыры чыгарылыш сыйныф укучылары күңеленә хуш килер дип ышанып калабыз. Basa almый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет идек классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемнән, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемнән, күземнән аңламадың. Күнде иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Сынау башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңгы
Uzun teneffüs şekilli ayrılgan yıllarım başlanır da yana deriz gelipsen kök yılmayıp Sıngı deriz sıngı zvanok nik biraz sınlamadım Sussiz güne süyümle Gözümden anlamadım Sıngı deriz sıngı zvanok nik biraz sınlamadım Sussiz güne süyümle Gözümden anlamadım Рамил һәм Рамиля Хәйретдиновларның «Тик син» диеп җырын ишеткәч, клибын карагач, үзенчәлекле киемнәрдә булган биючеләр кырына басып, «Тик син» диеп, «Тибә-тибә йөрәк» дип җырлап биисе генә килә. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, кушыла аласыз. Яшәр өчен җирдә «Тик син кирәк» дип бергәләп күчәбез әлеге клипка. Yaşar için jirde Tiksin kire Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Ağaçlar irten sayrı kunup dalga direkke Kış günelin anlar için mınlar girek yürekke Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kire
Алдагы клипны бергәләп караган мизгелдә студиябызга елмаеп, нурлар чәчеп килеп керде. Фәйрүзә Заһидуллина кайнар сәламлек. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Бик әйбәт, Илмир, үзегезнең хәлләрегез ничек? Син килгәч тагы да матурланды. Нинди яңалыкларың бар? Әйдә уртаклаш әле безнең белән. Кичкенәдән җырларга яратам. Җырчы булуым теләгем чынга ашмады. Әмма мин җырсыз, моңсыз яши алмадым. Вакыт бара, ә миңа балачакны уйнарга геройлар кирәк. Безнең геройларны туганнарымның балалары уйнады. Ягъни әлеге клипта синең туганнар гына. Әйе, Илмир. Читтән теге кыйбатлы акча әрәм итеп артистлар чакырып тормадың. Юк. Төп ролемне минем балачакны кызым Алсу уйнады. Шундый искиткеч булды. Әниемә чын күңелемнән язылгангадыр бу клип. Табигать тә минем яклы булды. Шундый буранны көннәр торды алдагы көннәрдә. Яздырас көннәрдә. Алдагы көннәрдә. Менә клип төшә торган көнне бик матур табигать, миңа һава торышы бик матур булды, кояшлы. Анда автомобильдә барасың син. Әйе, шуның өчен борчылган идем. Ансы да бик матур чыкты. Менә бит. Монда үзең инде бу клипты гына сөйли башлагансың икән, сәрең мәгаш инде әнине ничек күндердегез? Әнине бик авыр күндердек, әни риза булмады. Кызым миндей бу яшьләрдә ди бөтен кешеләргә чыгып, мин алай булдыра алмыйм диде. Кызым җырларга яратасың, мин бик шат ди. Төшерде, җырлады. Миннән башка. Мин булмыйм. Ташлай да ничек ризалашты? Әкренләп кенә әзерләдеңме? Әйе, әкренләп кенә сеңлем дә, шулай абыйлар бергәләшеп, без аны сиңа тиеш, әни, без аны күрсәтергә тиеш. Үзеңнең киләчәккә планнар буенча сөйләшсәк, синең узакламый тагын бер җырың чыгарга ниятләнеп тора? Мин синең өчен дигән җырны чыгарам иң беренче. Ни өчен? Чөнки бу җыр инде күпләргә булмаса да таныш. Шушы мизгелдә Фәйрүзә синең клипка күчкәнче рәхмәтләребезне җиткерергә бөтен мәйдан каналы исеменнән. Бик зур рәхмәт үзегезгә, Илмир. Шушы матур тапшыруда минем балам диеп яшисен клибын катнаштырганга. Мин икеләтә бәхетле, чөнки бу бит безнең яраткан әниебез өчен багышланган җыр. Лаеклы хитта катнашу минем өчен зур бәхет. Шулай ук тамашачыларга минем җырымны балам диеп яшисе җырын шулай җылы каршылаганнары өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Җырлап яшәгез, җыр моңнан аерылмагыз. Фәйрүзә Заһидуллина балам дип тавыш бирәбез. Бергәләп карыйбыз.
яшәр. Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмовның «Рәхәт яшәргә дөньяда» дип исемләнгән җырын клибын карый башлагач, борынга ләлә чәчәкләренең хуш исе килә сыман. Ышанмыйсызмы? Клипны карагач, үзегез дә минем сүзләргә инанырсыз. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Лайклы хитның киләсе кунагы лирик баритон Татарстанның ат казанган артисты Булат Нигъматуллин үзе. Кул чабып каршылыйк әле. Сәлам. Ничек хәлләр, Булат? Әйбәт, яхшы, Аллага шөкер. Күптән түгел генә Ставрополь өлкәсендә минераль суда безнең милләттәшләребезне Сабантуй бәйрәмендә котлап кайттыгыз. Сөйләп үт әле шуның турында. Ул бик кызыклы Сабантуй булды. Малый Барханчак дигән авылга бардык. Һәм шул авылда матур бер әйтик инде табигать кочагында бик шәп итеп каршы алдылар безнең милләттәшләребез. Алар үзләре татарчада бик яхшы сөйләшәләр, үзләре җырлыйлар да, анда Кавказчылар да бар бугайларда. Балалар ансамбле да бар. Зур делегация барды, 2 автобус алдан киттеләр, без инде самолетта бардык. Әлбәттә, сеңлем Дилә белән бардык. Анасын алып баручы Булат Бәйрәмов. Менә безгә 3 билет алганнар иде. Мин шуларны хәтерлим. Алганнарын, калганнарын инде мин самолетта гына күрдем. Ошонда гына Сез кайсы район белән бергә бардыгыз, димәк? Без Яшел Үзән районы белән берлектә бардык. Анда администрациядә һәм Яшел Үзән җитәкчесе Афанасьев Михаил Павлович та, аның замнары да һәм гомумән оештыручылар оргкомитет бөтен зур делегация белән бардык. Булат, билетлар дидең дәген Дилә белән дә кызыклы хәл булган дип беләбез.
Біз аны өзімізді күтмеген ек. Дұрысын гына әйткенде. Сезнең белән очмады Дилә. Дилә безнең белән очмады. Нишләп тур аерым очарга булды. Әйдә серләрен дә әйтик инде. Сире шунда дуслар. Без инде шушы гастрольләр белән туры килү безнең бәлки игътибарлык та җитеп бетмәгәндер, ләкин инде алучы якта Диләнең фамилиясын бутаганнар. Теге үзенең документтагы ша түгел. Сәхнәдәге фамилиясын инде Нигъматуллина, алырга тиеш иде документ буенча Бариев фамилиясына. Аны нишләптер? Диләнең дә фамилиясын белдек диләр. Нишләптер? Аны Нигъматуллина дип язганнар, паспорт буенча туры килмәй. Шуңа күрә аны самолетка менә утыртмыйбыз диделәр. Сабантуйда катнашмады. Катнашты. Мин барыбер киләм диде Сабантуйда. Димәк, Диләгә аерым кулчабык әле безнең милләттәшләребезне шулай сөендергән өчен. Шуңа күрә инде Дилә барыбер килеп җитте. Иртәгесен иртә белән һәм аны каршы алырга да шулай ук вакыт булмады. Ул ниндидер таксилар табып, барыбер шул Малый Барханчак авылына туп-туры шунда килеп җитте. Сабантуйга. Менә бит. Һәм әлбәттә тамашачыларны сөендерде инде. Һәр вакытта кайда булат, сез буласыз, сөендерәсез милләттәшләребезне, бу очракта тамашачыларны киләчәккә нинди хыяллар белән янып йөрисең? Яңа җырлар көтәбезме? Әлбәттә яңа җырларны без һәр вакытта да иҗат итәбез, ләкин аның процесс ул бит инде сразу теге бер мизгелдә генә була торган. Ризык кебек теге узаклап. Аны уйларга кирәк. Нинди темага һәм нинди җыр күңелгә ятышлы булсын. Иҗат шишмәң сайыкмасын, безнең студияга килгән өчен зур рәхмәтләрне җиткерик әле. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт тамашачыларга, әлбәттә безнең тыңлаучыларга. Инде без алар өчен эшлибез, һәр вакытта тамашачы өчен. Шуңа күрә безнең җырларны әгәр дә җылы итеп, чын йөрәктән кабул итәләр икән, безгә шул инде иң зур бәхет. Бик зур рәхмәт. Кабул итеп кенә түгел, әле тавыш та бирергә мөмкинлекләре бар. Чөнки лаеклы хитта сезнең катнаша Кызыма дип исемләнгән җырыбыз Марат Мухин иҗат иткән җыр, Айгөл Валиуллина сүзләренә дуслар. Шуңа күрә сезгә җыр ошый икән, әлбәттә инде тавыш бирегез. Рәхмәт. Тамашачылар, бергәләп карыйбыз. Булат Нигъмәтуллин башкаруында Кызыма җыры. Бәхет кышын, син Худайдан бүләк булдың, сөюбез агачына килеп кундың. Кай арада үсеп җиттең март кояшым, нечкә билле, дулкын чәчле кыйгач кашың. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Әлдә истә сиңа карап сокланганым, кочагымда иркәләнеп йоклаганың. Үскән сайын гүзәллегең арта барды, тырышлыкны, уңганлыкны тарта барды. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар.
Алда юллар, ак юлларың булсын ашык. Тормыш дәрттең күгелеңнән турсын ташып. Әти-әни, туганнарың гел янәшә, максатыңа гел ирешеп гөрләп яшә. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кошым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар, фәрештәләр сакласыннар, якласынар. Фәрештәләр сакласыннар, якласынар. Фәрештәләр сакласынар, якласынар.